Исәнмесез диеп, лайклы хит тапшыруын башлыйк әле дуслар. Ничек хәлләрегез? Майдан каналыныкы һәм минеке бик шәп. Чөнки без сентябрь аеның хит-парад җиңүчесен бүген билгелибез. Бүгенге чыгарылышның төп темасы яшь татар тамашачысы. Алар ниләр тыңлый, нинди артист аларның күңеленә хуш килә, кем соң ул яшь татар тамашачысы? Бу сорауларга җавапларны бергә эзләргә тәкъдим итәм, җыр моңын сөюче дуслар. Яшьләрнең игътибарын бар тик зауыклы җыр, заманча аранжировка, сыйфатлы клип һәм инде мотор сәхнә киеме генә җәлеп итә ала ди җырчы Лилия Гиматдинова. Әйе, яңа заманның таләпләре үтәлергә тиеш. Шулай гына артист искиткеч һәм югары дәрәҗәдәге уңыш казана ала. Әйтергә кирәк, Лилия моны яхшы башкара. Аның иҗаты турындагы җылы кайтавазлар минем сүзләрне испатлый. Кеше кирәк, барыннан да качып кына күрешер кеше кирәк. Сөенергә, көенергә, иркәләргә, кошарга, җитәкләп җирдә йөрергә, бергә күктә очарга. Иртән торсам, кич ятсам да, уйнасам да, кеше кирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, яратыр кеше кирәк. Сөенергә, көенергә, иркәләргә, кошарга, җитәкләп җирдә йөрергә, бергә күктә очарга. Иртән торсам, кич ятсам да, уйнасам да, кеше кирәк. Давылларда җилкән булып, сакларлык кеше кирәк. Сөенергә, көенергә, иркәләргә, кошарга, җитәкләп җирдә йөрергә, бергә күктә очарга. Иртән торсам, кич ятсам да, уйнасам да, җирдә йөрергә, бергә күктә очарга. Дуслар, кызыклы әңгәмә вакыты килеп җитте. Бездә кунакта үзенчәлекле артист, сентябрь айы катнашучысы Наил Әсхамов. Хош килдең, Наил. Сәлам, Азат. Сәлам, хөрмәтле тамашачылар.
Birinchidan seni ko'ribizga bek tashotmiz studiyamizda. Әлеге лайыклы хит чыгарылышында biz яшь татар тамашачысы турында фикерләребезне йөртәбез. Синекендә беләсебез килә. Ничек уйлыйсың? Алар өчен артистта нәрсә мөһим? Birinci şiratта яшьләр хәзер тышкы кыяфәткә дә бик зур игътибар итәләр. Шуңа күрә инде артистның заманча киенгән, клиплары заманча булу, җырларда да үзебезнең халкыбызның моңнарын сакласак та ниндидер заманча чагылыш булырга тиеш дип беләм. Наил, әлбәттә фикерем белән килешәм, килешмичә мөмкин түгел. Менә социаль челтәрләрдә син үзеңне җырчы, алып баручы, стилист, шагыйрь, композитор һәм иң мөһиме бәхетле кеше дип атагансың. Шәхсән синең өчен бәхет нәрсәдән гыйбарәт? Дөресен генә әйткәндә, бәлки бу башка кешеләрдә, күп кешеләрдә шулай уйлыйдыр. Бәхет инде ул яныңдагы якын кешеләрнең сау сәламәт булуы. Әлбәттә инде синең үзеңнең яраткан шөгылең белән шөгыльләнү була инде. Күп очракта шулдыр дип уйлыйм. Һәрбер көнгә, менә уянганда, һәрбер көнгә син шатланып уянасың икән, менә шул зур бәхеттер дип уйлыйм. Әлбәттә, Аллаһка шөкер, анысын калганын инде барысы да үзебездән тора. Әйе. Исән сау уянырга насыйп булсын да бит, барысы якыннарыбыз янәшәбездә булсын. Наил, инде иҗатыңа да тукталып китик. Күптән түгел синең башкаруында сине көтәм җыры дөнья күрде. Әлеге иҗат җимешең татар эстрадасы тормышында ничек үзен тота? Әле бу җыр яңа гына экраннарга чыкты. Минем тирә-яндагы якыннарым, тамашачыларым бу җырны бик яратып кабул иттеләр. Инде киләчәк күрсәтер дип уйлыйм. Бу җыр безнең эстрадада, татар эстрадасында үзенең урынын алыр дип ышанып калам. Бу җыр аларса сиңа уңыш китерсен. Сиңа күп тамашачыларга китерсен дигән бит. Сине тагы да танытсын дигән теләктә каласы килә. Синең киң кырлы шәхес икәнеңне җавапларыннан күреп була. Тирән мәгънәле уйларың лайыклы хитның әлеге чыгарылышы темасына бераз ачыклыкта кертте. Киләчәктә дә без сине күрергә шат булырбыз. Майдан каналының ишекләре һәрвакыт ачык. Бар тик уңышлар телибез сиңа. Рәхмәт, Азат. Амин. Шулай булсын. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Ир-атлар аны Алихага тиңли. Хатын-кызлар өчен ул матурлык эталоны. Сүзем Шварстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Фәридә Файзуллина турында. Яшьләр мине яратып тыңлый. Җырларым дискотекаларда яңгырый ди җырчы. Булай булгач, Фәридә ханым, иҗатыгыз төрле яшьтәге тамашачыга туры килә дигән сүз. Хәзер сезнең чишмәләрдәй назлы җырларың дип исемләнгән видео язманы карап китәбез.
жанарыңнан, Әләшілтір шешімі суаннан, Жырларыңда тояма жылыңнан, Үзігелені жаным маңыңынан. Сүйген ярым мұңлы сандуғашым, Тұнған ерегіміне уятма. Мұңлы жырлар жырлап бәғіріміне, Үзәгіміне зинхар юлатма. Сүйген ярым мұңлы сандуғашым, Тұнған ерегіміне уятма. Мұңлы жырлар жырлап бәғіріміне, Үзәгіміне зинхар юлатма. Тыңлап қана келген мәхәббәтім, Бәхет құшын көткән сөйген яр. Сыңардың дип сағышлана жанам, Ярсу йөрәк зинхар тынычлан. Сөйген ярым мұңлы сандуғашым, Тынған йөрәгемне уятма. Мұңлы жырлар жырлап бәғіріміне, Үзәгімне зинхар юлатма. Жырлап бердің гомер көзләремә, Язлар бирдің солғаны күңелемә. Жырларыңда тояма жылыңнан, Үзгәләне жаным маңыңнан. Сүйген ярым мұңлы сандуғашым, Тұнған ерегімне уятма. Мұңлы жырлар жырлап бәғіріміне, Үзәгімне зинхар юлатма. Сүйген ярым мұңлы сандуғашым, Тынған ерегімне уятма. Мұңлы жырлар жырлап бәғіріміне, Үзәгімне зинхар юлатма. Мұңлы жырлар жырлап бәғіріміне, Үзәгімне зинхар юлатма. Үзәгімне зинхар юлатма. Мұңлы көйлі һәм матур яңгырашлы җырлар яратучы тамашачыларыбызны чын күңелемнән сәламлыйм. Гадәттәгечә, һәр ай азагында без нәтиҗәләр ясыйбыз. Киләсе 30 көнгә төрледән-төрле планнар корабыз. Лайыклы хитның бүгенге чыгарылышында без Мәйдан каналының ВКонтакте социаль шилтәрендә урнашкан рәсми төркеменә бер зур күзәтү ясарга булдык. Иң күп карау җыйган видеозма исеменә Алсу һәм Азат Фазлыевларның «Би-би баскына» һәм Айгөл Миндияровның «Иртәнге» музыкаль күчтәнәче лайык булды. Игътибар итсәк, лайклар да шактый һәм алар көннән-көн үсә. Димәк, алга таба омтылыш бар. Ә бу тагы да яңа үрләргә, искиткеч күрсәткечләргә илһамландыручы сәбәп. Бер тискәре кайтабаз алмаган һәм иң күп лайк җыйган видеозмага игътибарыбызны юнәлтик. Башкорт, татар һәм рус телләрендә җырлар башкарам. Татарстан һәм Башкортстан республикаларының атказанган артисты исеменә лайык булган популяр җырчы егет ул. Сүзем кем турында икәнен аңларга өлгердегезме, дуслар? Радик Юлиакшин яки Элвин Грей дисәгез, сез бик хаклы буласыз. Аның җырлаганын сәгатьләп тыңлый алам. Ул уникаль тавыш иясе. Тик Элвин Грей гына сүз белән аңлата алмаган хисләр бүләк итә ала дигән кайтавазлар шактый күп.
мындай тугры тамашачылар белән җир шарының чигенә дә барырга була. Сүз уңаеннан озакламый, төркемебездә язылучылар саны 51 меңнән артачак. Безнең иҗат төркеме бу мизгелне түземсезлек белән көтә. Шуның өчен Мәйдан каналының төркемендә булмаганнарга тизрәк язылырга тәкъдим итәм. Яңа җырлар һәм артистлар сезне көтеп кала. Без үз чиратыбызда җылы иҗат мөхитен тудырырга һәм сыйфатлы видеоязмалар куеп барыбыз. Мин, Миләүшә Фатхетдинова, сезнең белән сау булашам. Күңелләрегез тыныч, тормышыгыз матур булсын, дуслар. Яшьлек турында сөйләшкәч, без берничектә Әминә Әхмәтҗанованы лаеклы хит студиясына шакырмый кала алмадык. Исәнме, хуш киләсең. Исәнмесез, сәлам дусларым. Әминә, әйт әле, менә синең фикереңчә, татар эстрадасында бүгенге замана татар яшьләре өчен кумир кем? Минемчә, безнең татар эстрадасында һәрбер артист талантлы һәм үзенчәлекле. Алар барсы да төрле һәм барсы да матур җырлыйлар. Мәсәлән, минем үземә бик күп артистлар ошый. Бик әйбәт җавап, минемчә, күпләр килешәдер бу җавап белән. Әлбәттә, Аллага шөкер, бүгенге көндә инде артистлар бик күп, яшьләргә дә, барлык кешеләргә туры килә торган җырлар. Фикерең дөрес. Менә шундый сорау, син бит инде мәктәптә дә укыйсың, яңа уку ел башланды. Мәктәп белән иҗатыңны ничек берләштереп барасың, барысына да вакытың җитәме? Беләсезме, Азат абый? Өлгерергә бик тырышам. Мәктәп минем өчен бик мөһим. Һәм иҗат белән мәктәптән соң шөгыльләнәм. Вакытың җитә, димәк. Әйе, җитә. Молодец дип әйтәсем килә. Сентябрь ае хит парадында син балачак дөньясында дигән җырың белән чыгыш ясыйсың. Бик матур клип төшерелгән. Сыйныфташларың, дусларың нәрсә ди, иҗатың турында нинди фикерләр йөртәләр? Дусларым минем иҗатым белән бик якыннан таныш. Алар миңа гел уңышлар телиләр һәм минем җырларымны бик яраталар. Синең җырларны яратмаслык түгел. Чөнки безнең тамашачыларыбыз да ярата. Сиңа нинди теләкләребез? Җавапларың өчен беренчедән бик зур рәхмәт, бик эчтәлекле җаваплар. Инде киләчәктә сиңа бар уңышлар һәм тагын күрешергә насыйп булсын. Зур рәхмәт. Күзләреңә ямсан бер мизгелгә, була кайтып балачакка. Анда канатлы хыялларың шаян җиледәй каршы ала. Һәр чакның соң чакларымда кабат кайтам хыялларга. Алы гөле там ташалар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп балачак дөньясында. Алы гөле там ташалар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп балачак дөньясында. Сары төсне ачыкларга бизәп, күз яшьләрең еламаюга. Барлык тылсымлар да ерак түгел, барлык тылсымлар безнең кулыда. Син дә моңсу чакларымда, кайт кунакка балачага. Алы гөле там ташалар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп балачак дөньясында. Алы гөле там ташалар, бар сагышларны юа. Нинди җылы гаҗәеп балачак дөньясында. Игътибар итсәк,
бүгінгі күн яш татар тамашашысына шоу керек. Bu şit illerinin yığıntısı di güzel hem popüler автор başkaruşı Elmira Nagimova. Әлеге күренеш ижад итүне катлауландыра. Чөнки монда югары дәрәҗәдәге ут, тавыш техникасы һәм сәхнә бизәлеше таләп ителә. Чыгымнар бик күп дип тә истәп куйды җырчы. Ничек кенә булмасын, тик Эльмира Нагимова шоу ясый белә. Аның Сары Роза җырына төшелгән клибы бу фикерне дәлилли. Yol boyunda sarı roza kızganmışa taptalgan kimning ekeni şu kaderli mehabeti toplangan sarı roza seni kimler taşlagan sevgilim taşlar koygaş niye süyü başlangan sarı roza seni kimler taşlagan sevgilim taşlar koygaş niye süyü başlangan sarı roza vurur şeşke kimning nazlı bulagi eğitilmişe olgan sözümü elle soңғы tilegi sarı roza seni kimler taşlagan sevgilim taşlar bulgaş niye süyü başlangan sarı roza seni kimler taşlagan sevgilim taşlar bulgaş niye süyü başlangan Yol boyuna taşlaganlar zatlı şeşek rozanı süyülerine şul şeşekdey siz taşlarga rizamı sarı roza seni kimler taşlagan sevgilim taşlar bulgaş niye süyü başlangan sarı roza seni kimler taşlagan sevgilim taşlar bulgaş niye süyü başlangan sevgilim taşlar bulgaş niye süyü başlangan Илназбаққа һәм Гүзәл Идрисовага сорау бирдек. Яшь яки өлкән яшьтәге тамашачылар таләпчәнрәкме дигән. Миңа калса, айырма юк, зауыклары гына үзгәрүчән ди Татарстанның ат казанган артисты Илназбақ. Фикеремчә, яшь татар тамашачысы таләпчәнрәк. Ул яшьтәге апа-абыйлар һәр чыгышың белән канәгать, иң мөһиме концерт тирән мәгънәле һәм иштәлекле җырлардан гына торсын дигән уе белән уртаклашты җырчы Гүзәл Идрисова.
чын болса гомергә бер була. Син минем нәкъ шундый җан кисәк. Син минем бәхетем, бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Сулаган һавадай син кирәк миңа. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк шуны бел, син кирәк һәр мизгел. Мин синсез сагышлы җыр гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр вакыт, син кирәк һәр кайда. Син кирәк һәр сәгать, һәр минут. Минутлар кайчакта сәгатьтәй тоелса, шул чакта син генә юк та юк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк, син кирәк, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Рамил һәм Рамиля Хәйретдиновлар яшь татар тамашачысы рок һәм рэп юнәлешендәге җырларны бик тыңламый, аларның күңелләрен күбрәк хип-хоп, поп музыка әсәрләре җәлеп итә дигән кызыклы фикерләрен белдерделәр. Килешәм, мондый юнәлештә эшләү отышлы. Тик яшьләргә моңлы җырларыбызның яңгырашы ана сөте белән сиңгән. Ә бу сөйнечле һәм гомерлек күренеш. Сәхрәләрдә таң җилләре уята назның барын. Син бит һәр чак йөрәгемдә сөекле газиз ярым. Таңнар белән йөрәгемә син бит килеп керәсең. Сөю тулы җаннарымны күкләргә очырасың. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Былым буйлап матур гөлләр эзләдем, таба алмадым. Матур гөлдән сөйкемлерәк гүзәл син газиз ярым. Назга тулган синең күңел йөзләреңдә якты нур. Күз карашың камаштыра ышкын шашып тора ул. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым.
жаның атылған екен. Сүйік иісі шишмә кебек урғалып толып тұрсын, көңілдегі күлбәләклер талпынып ұшып тұрсын. Қадірлім, қадірлім, ең қадірлі көз нұрым, жүрегімнің түрлерінде сен генә ғазиз ярым. Қадірлім, қадірлім, ең қадірлі көз нұрым, жүрегімнің түрлерінде сен генә ғазиз ярым. Жүрегімнің түрлерінде сен генә ғазиз ярым. Жүрегімнің түрлерінде сен генә ғазиз ярым. Бүгінгі көн яш татар тамашачысы түрлі социаль шетелләрдә яңгыраган җырларны тыңлый Вероника, Альбина һәм Алина. Аларга ышанырга була, чөнки нәкъ ямьле төркеме интернет мөмкинлекләрен дөрес итеп куллана. Кызларның таң җыры социаль шетелләрдә уңыш казына. Караулар, күркәм кайтавазлар, җылы теләкләр шактый күп. Ни өчен шулай икәнен белер өчен әлеге җырның клибына күчәргә тәкъдим итәм. Күтәрелә томан, бишек жарасыман, ағыламың таңнар атқаныда. Таңың таңыңнан жарам, туған яқының мұңан, шаңлап шишімәләр ағанда. Болашағым илі, емлі инеш күлі, жиләклі аланым хуш исе. Туғайларын кезіп, суларыңда yüzіп, сені де генә яшисің. Туғайларын кезіп, суларыңда yüzіп, сені де генә яшисің. Ақ дулқындар ойнай, көңіл сөйніп туймай, тәуге нұрлар күлге себілі. Талпындырды нешік, көзім яшір бишік, тағын сені де сенде тибірәлі. Талпындырды нешік, көзім яшір бишік, тағын сені де сенде тибірәлі. Туғайларың кезіп, суларыңда yüzіп, сені де генә яшисің. Сені де генә яшисің. Сені де генә яшисің. Концертларга татар жанлы, туган телен белүче,
Сәнгатебез белән кызыксынучы яшьләр йөри ди җырчы Зәринә Хәсәншина. Тик бик яшь тамашачы рус эстрадасын күбрәк хуш итә дип өстәп тә куйды ул. Вакыт узсын Зәринә, яшь үсмерләр дә буйга җитү белән милләтебезнең бай мирасына игътибарын юнәлтер. Бары тик сабыр булыйк. Әлегә Зәринә Хәсәншина башкаруында Үрмәгел җырын тыңлап ял итеп алыйк. Urmagüller bürüde, yazlar yemge türüne. Urmagüller bürüde, yazlar yemge türüne. Mehabetin urmagülde yüreğime vurula. Ay, yüreğime vurula. Ay, yüreğime vurula. Urma güller urlasın, şil sındıra kurmasın. Urma güller urlasın, şil sındıra kurmasın. Urma güldey bulaygalı, gözler günler dinmesin. Ay, gözler günler dinmesin. Ay, gözler günler dinmesin. Gözler günler Urli buskanıga birga, urma gül almay jilga. Urli buskanıga birga, urma gül almay jilga. Urma güllerde yurilib yaşar bizeli birga. Ay, yaşar bizeli birga. Ay, yaşar bizeli birga. Студиябыз тагы да гүзәлләнеп һәм ямьләнеп китте. Безнең кунагыбыз җырчы Нәркис Зиннатуллин. Сәлам Нәркис. Сәлам, сәлам. Ничек хәлләр? Все нормально. Әйбәт кенә килеп җиттең. Беренчедән без бик тә шат сине студиябызда күрергә. Инде безнең бүген темабыз да бар. Без татар яшьләре турында сөйләшәбез. Синең дә фикереңне ишетәсебез килә. Ничек уйлыйсың? Бүгенге көндә яшь татар тыңлаучылары ретро халыкчан җырларны тыңларга яраталармы? Минемчә, ретро халыкчан җырлар әле алар хәзер яңадан керә башлады бит. Яңадан керә башлады. Бер 2-3 ел эчендә менә карап барам. Мин үзем дә ретро җырларны яңартып кына җырларга җиңел дип уйлыйм. Хәзер бит инде, например, яшьләргә иске җырларны яңартасың, аранжировка яңаша ясыйсың, халыкчанны калдырасың, яшьләргә җибәрәсең, вроде бара. Дөнья белән бергә Да, алабыз. Дөнья үзгәрә. Да. Инде шул җырларны яшьләр шәрәк икенче төрле форматта дип әйтәсең, үзгәртеп. Ну, мин үзем менә дискотечный түгел, халыкчанлыгын калдырып, барыбер яңа төрле аранжировать итеп ясауны кулайрак күрәм. Алай минемчә яхшырак үтә. Бу минем мнение. Ага. Юк, мин уйлыйм, ничек тә булса да, барбы халык җырларын онытырмас өчен, ретро җырларын онытырмас өчен, яшьләргә, яшьләрчә әгәр алар тыңлаячаклар икән, ул вакытта нигә эшләмәскә? Чөнки алар безнең киләчәк. Шулай бит инде. Менә без күреп торабыз сине социаль челтәрләрдә дә. Син бик күп
мәҗлесләрдә эшлисең, төрле чараларда чыгыш ясыйсың. Ничек синең хыялларың бармы менә киләчәктә эстрадада тагы да кайнап, гастрольләр белән чит төбәкләргә чыгарга? Кем иҗат белән эшли, аларның һәрберсендә бар инде ул бер генә Ул җин бар, ул җин бар. ул бер генә әйткәндә ул бер генә планкада туры түгел, һаман да өскә таба. Ул һәрбер иҗат кешесендә бар. Шуңа күрә ул миндә дә бар. Каядыр бүтән төбәкләрдә шулай ясыйсы килә, чыгыш ясыйсы килә. Һәм без барыбыз да тырышабыз. Но кашанда булса ул бары килеп җитәргә тиеш. Әйме, һәм залларны тутырып концертларда чыгыш ясаулар. Амин. Мин артист буларак та җитсем килә. Халык барлык артистларга да җитә. Шуңа килергә, җырларга, рәхәтләнеп бергә яшәгән насыйп булсын. Нәркис, күптән түгел Майдан каналы бик матур итеп яңа ел концертын төшерде. Син дә бу концертта чыгыш ясадың. Нинди хисләр калды синең бу концерттан һәм инде Алла бирсә яңа ел төнендә безнең телевизор караучыларыбыз синең хисләрең аркылы инде ул көнне көтеп алсыннар. Җырчылар җыелган җирдә һәрвакытта кызык, күңелле. Аралашасың. Инде алар белән күрешмисең бит. Кем ничек чыгыш ясаган карыйсың. Шулай ук аларга карап тырышасың. Яхшырак чыгыш ясарга. Минемчә бик яхшы булыр чыгыш яңа ел киче Мәйдан каналында. Син ашады. Миңа ашады. Тамашачыларга көтергә. Әйе. Нәркисендә күрә алачаксыз. Дуслар, 2024 елны матур җырлар тыңлап, татар эстрадабызның артистлары белән бергәлектә каршы алырга насыйп булсын. Нәркис, сиңа бик зур рәхмәт, тормышыңда һәм иҗатыңда уңышлар. Рәхмәт үзегә. Ömrünü aşıktıranbız buğay, atlarını kuvabız şekilli. Dallarını sındıgaş, indi bir sayrağaş, eğlenip kaytuğa ikili. Kırık dışın kırık yakka başlap bulmay uzgan ömrünü. Dallarını sındıgaş, indi bir sayrağaş, eğlenip kaytuğa ikili. Kırık dışın kırık yakka başlap bulmay uzgan ömrünü. Dallarına sandıgaş, indi bir sayrağaş, eğlenip kaytuğa ikili. Ömrünü aşıktıranbız buğay, Көткөктен yılları sanaptırıp, Яшьлегіме кайдып, тагын bir яратып, Eğlenip кайтканнар аттырып. Кырык кышын кырык якка başlap bulмай узган ömrünü. Dallarına sandığaş, indi bir sayrağaş, eğlenip kaytuğa ikili. Kırık dışın kırık yakka başlap bulmay uzgan ömrünü. Dallarına sandığaş, indi bir sayrağaş, eğlenip kaytuğa ikili. Хәзер сентябрь айы хит парадының җиңүчесен билгелик хөрмәтле тамашачыларыбыз. Нәкъ сез булайтлы исемне җырчы Наил Асхамовка бирдегез. Аның башкаруында Син минеке дип исемләнгән җыр беренче урында. Афәрин, Наилгә зурдан зур сәламәтлек һәм яңа иҗади үрләр телибез. Нәтиҗә ясарга һәрвакыт рәхәт. Тик милләтебезнең яшь татар тамашачысы өметле икәнен белү тагы да яхшырак. Алда әле безне ничаклы иҗат ителәчәк, төрле жанрлы һәм юнәлешле җырлар көтә. Бу киләчәк буын эшен һәрберебезгә дә күрергә насыйп булсын дуслар.
Майдан каналының иҗат төркеме һәм мин лаеклы хит тапшыруның алып баручысы Азат Фазлыев сезнең белән саубуллашам. Майдан каналын карап, матур җырлар тыңлап, татар иҗаты белән хозурланыгыз, хөрмәтле тамашачылар.